Хәзер гадәттәгечә республика матбугатына күзәтү ясап алырбыз, сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Күзеңне бәйләп яшәп кара дип үгетли безне Шәһри Казан газетасы үзенең беренче битеннән үк. Инвалидларның без йомшаграк итеп аларның мөмкинлекләре чикләгән кешеләр дип атыйбыз. Хәленә керү өчен хөкүмәттәгеләр елына бер мәртәбә аларның 10 көнлеген үткәрүне гадәткә кертте. Менә шул 10 көнлек барышында аларның барлык проблемалары да искә калкып чыга да 2нче елга кадәр онытылып тора. Бит җәмгыятьнең саулыгы нәкъ менә шул мөмкинлеге чикләнгән кешеләргә карата булган мөнәсәбәттән килеп чыга. Шул ук Шәһри Казан газетасы укучыларын тагын бер проблема белән хафага салырга булган. Баксаң, булган зәхмәтләргә тагын бер сестергән икән. Сыерларда нодуляр дерматит дигән эпидемия тарала башлаган. Авыл җирендә булай да сыер хайваны күзгә күренеп кимегән бер чорда шул гына җитмәгән иде. Китсә китә белмәгән коронавирус зәхмәте тагын бер күренешкә нигез салды. Идән торып укучы балалар саны торган сайын арта башлаган. Ватаным Татарстан газетасы бу проблеманы үзенең беренче битенә чыгарып биргән. Ачуланмый торган мәктәп исемле язмадан күренгәнчә, узган ел илдә 10 мең бала өйдә укыган булса, быел бу сан 13 меңгә җиткән. Сүз гадәти мәктәпләрдә белем алучыларның гаиләдә укыту төрен сайлауы турында бара. Бу күренеш укучыларның мәктәптән туюына бәйлеме, әллә хәзерге балаларның ирек ярата башлавымы? Газета хәбәрчесе өйдә укытуның уңай һәм тискәре якларын белешкән. Мәктәп яшендәге баласы булганнарга әлеге язманы укып чыгу бер дә артык булмас дип уйлыйм. Газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәтхрахманов безнең истән чыккан тагын бер вакыйга, моннан нәкъ 30 ел элек СССР дигән алагаем зур империяның таркалуына анализ ясаган. Үткәннәр өчен үкенү файдасыз эш дип яза автор. Сабак алу яхшырак нәтиҗә бирә. Без татарлар өчен ул елларда милләт буларак үсешкә зур мөмкинлекләр мәйдан ачылган иде. Ул потенциалны империя көчсез вакытта тулысынча файдаланып кала алмадык. Тарих спирали яңадан бетерелә һәм аның шул бөтерелешендә үткәндәге сабакларны искә алырга иде. Чыннан да, алам дигән кеше өчен сабак бүген һәр адымда. Хәзер журналларга күчик. Идел яшьләр журналы тышлыгына күп санлы җырлаучылар һәм җырчылар арасында аерылып торган Илгиз Мөхәддинов дигән яшь җырчының фотосурәтен биргән. Илгиз татар җыр сәнгатенә әзерлекле булып, үзе турында белгертеп килеп керде. Аны гади концертларда да, академик кичәләрдә дә, төрле музыкаль проектларда да, яшьләр чараларында да еш күрәбез. Кыскасы, исегездә калдырыгыз. Филус Каһиров изенә басып килүче талантлар бар, һәм шундыйларның берсе Илгиз Мөхәддинов. Субханалла дейик. 19 яшьлек Коръан хафиз изге китапларны яттан белүчеләрне шулай дип атыйлар. 6 тел белүче, мөфти хәзрәтнең шәкерте Сәйид Камал Сиенов турында укыганда да субханалла дими булдыра алмыйсың. Сәйид Камалның әтисенең тамырлары пәйгамбәрбез Мөхәммәдкә, аңа Аллаһның сәламе булсын, барып тоташа икән. Бу нәселдә ир балаларга исем кушканда пәйгамбәрләрнең буын дәвамчысы булуын белдереп Сәйид дигән өлешендә стиләр икән. Яшьләр журналында әлегеләрнән калада кызыклы мәгълүматлы язмалар байтак басылган. Казан утлары журналының декабрь саны кышкы озын кичләрдә аерылмыйча укый торган әсәрләргә бай килеп чыккан. Алар арасында Айгөл Әхмәт Галиеваның Бик повести, Асия Юнусованың Хатыннар сүрәсе бәяны, Шәмсия Җиһангированың Кышкы бер төн хикәясе дә бар. Журналдагы танылган тарихи шәхесләребез турындагы язмаларын да бер төндә укып чыгарлык. Укудан һәм фикерләүдән аерылмасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.